Ями Music туган көнең белән. Хо, чапата, тытым чап. Язып куегыз календарьга 2026 ел яңа релиз. Тикшерүче буларак килдеңме? Санэпидемстанция буларак куйган сен. Пожарный. Роберт, айда инде бренди иң мөһим сорау бер инде бер кешегә. У тебя такая фактура классная вообще. Мы сейчас художественный фильм снимаем, Денич Почмака. Без тамашачыларга әйтеп куябыз алдан, ул аның хәләл җефете түгел. Егетләр, айдагыз әле фристайл. Җәмәгать сәлам. Сез минем канагать чырайымны күрәсезме? Мондый канагать чырай нибары туган көндә генә була бит. Әйе җәмәгать, без туган көндә һәм кемнең туган көндә дип сорау бирәсез. Сез күрәм аны, син аха. Без Ями Musicның туган көндә аңа бүген, ягъни 14 март көнне 9 яшь тулды җәмәгать. Без аларны котларга дип килдек. Карый әле нәрсәләр килеп чыкканын. Киттек. Ишетәсезме? Илгиз Шейхразиев җырлый. Хәрефләр йөри. Синсез, менә әгәр дә бу хәрефләрне җыйсаң, Илгизнең тагын бер яңа җыры барлыкка киләчәк. Мәсәлән, шәп. Илгиз, мыегыңа ура. Күрәсез ничек әзерләнә ул. Күрәсезме, шундый матур сөйли. Аның әйткән сүзләре дә шишмә кебек агыла. Хо, чапата, тытым чап, тыкытам, чап, тытам, чап. Синең өчен Ями Music нәрсә ул? Минем өчен Ями Music ул әле тавык кына түгел, ул әле ит кенә түгел, ул әле күкәйләр дә. Күкәй. Әйе, монда кызлардан безнең Зарина генә. Әйдә аңлатып бирәбез ул нәрсә, ул күкәй икән. Беләсезме, менә әгәр дә Ями Music тавык булса, ул бик күп итеп күкәй сала, йомырка сала, һәм шул йомыркадан шундый Син йомырка дисең, күкәй дигән сүздән ник куркасың? Юк, курыкмыйм. Күкәй булсын. Димәк, инде син Ями Music артистларын күкәй белән чагыштырасың. Бер сүз белән генә әйтеп булмый. Без мин татарча сөйләшәмне бергә алып бара идек, оештыра идек. Кардәшләр, минем яраткан музыка, мин тыңлый торган бердән-бер татар музыкасы. Менә шул минем дуслар, якын дуслар, мин аларның туйларында булдым. Бар доказательства, как бы. Ями Music минем өчен ул тегене Стив Джобсның Apple сыман. Стив Джобсның Apple кебек. Димәк, карале сине ничектер тиң үземчә аңлыйм, димәк бу синең лейблың кебегрәк яңгырый. Ильяска күрсәтмәгез тә бу видеоны. Ильяска. Дөресен әйткәндә без бит вообще Ями Musicны 12нче елда башлаган идек. Мин, Илдар Карим, Ильяс Гафаров, Илдар Карим Шаповда актерлар йортында диге. Шунда беренче безнең студиясында барлыкка килеп инде. Без инде актерлар йортының актлар залы өстендәге каморкада студиябызны ачып барлыкка килдек. Ул вакытны татар сәхнәсендә ул заманда альтернатив төркемнәр алы күп түгел иде. Әкрен елдан-ел яңа жанрларда яңа исемнәр ачылып бара иде. Менә Мубай, Канат, Иттифак кебек төркемнәр мисалында әкренләп үсеп килде һәм без бу процессны ничектер тизәйтергә теләп, инде талантлы артистларны, музыкантларны үзебезнең студияда җыеп, алар белән тәрбия эшен алып барып, алардан яңа җырлар яздырттык, тудырттык. Уннан әкренләп клиплар төшерә башладык, клиплар төшергәч, әкренләп фестивальләр оештыра башладык. Шулай кайнап китте инде, менә шулай 9 ел кайныйбыз. Ями Music минем өчен ул кояш һәм җәй Чагыштыра, карагыз. һәм сыйфатлы музыка. Син монда нәрсә эшләп йөрисең? Мин монда җырлыйм, безнең бүген целый сет була. Сет. Целый сет була. Ями Music минем өчен ул көчле төркем. Менә без музыкантлар җыелышы һәм без бер-беребезгә һәрвакыт ярдәм итәбез. Ул музыкада да ярдәм итәбез, тормышта да ярдәм итәбез. Менә шул команда. Гаилә дип тә әйтеп була инде, конечно. Но кайбер чакта мине Илгиз Шейхразиевның хатыны дип әйтәләр. Шуңа күрә мин гаилә дип әйтә алмыйм, чөнки мин аның хатыны түгел. Без моны ишеткәнбез, без моны күпме ишетәбез инде, һәм хатыны хәләл җефете дип йөртәләр, ләкин без тамашачыларга әйтеп куябыз алдан, ул аның хәләл җефете түгел, һәм ул, тегесе дә аның хәләл җефете түгел, монысы да аның хәләл җефете түгел. Монда басып тора диерсез, Махир Рахимбай үзе. Күзе. Һәм күзе. Һәм сүзе. Синең өчен Ями Music, мужик нәрсә ул? Ну, миңа калса, беренче ул минем яшьлегем. Бу бит инде без бергә кичкенә чакта эшсезлектән тилмереп йөргәндә уйлап чыгарылган әйбер бит инде ул шулай туып киткән.
Һәм икенче нидән караганда ул ниндидер шундый татар халкының терәге индикаторы. Не индикатор, а лакмусовый бумажка. Лакмусовый бумажка. Дөрес. Татарча ничек була? Лакмус кагазе. Лакмус кагазе. Менә татар халкында булган ниндидер үзгәрешләрне, ниндидер тайпылышларны, ниндидер булган фракталь образованиеларны, ягъни музык юнәлеше һәм хәрәкәте аша күреп була. Әгәр монда бар да әйбәт икән, димәк, бөтен халыкта ниндидер яхшы үзгәрешләр бара. Понимаешь? Шәп музыка ясыйлар, анысын беләм. Килешәм. Миңа бу музыка бик тә ошый. Татар эстрадасы менә попсасы туйдырмадым, мен әйтәм инде, Фирдүсләр, Ришатлар, Төхвәтул. Алар да булсын, ник соң инде. Алардан башка да булмый бит инде. Халыкка алар да кирәк. Әмма менә монсын мин күбрәк яратам. Шәхсән үзем. Менә җәмәгать, моны татар эстрадасында күреп булмый. Бу попса түгел. Алар үзләренчә нәрсәләр килештерәләр, нәрсәдер маташтыралар. Шәп музыка. Роберт, әйдә инде бер тип иң мөһим сорау бир инде бер кешегә. Син монда нәрсәгә килдең син? Син монда нишләп йөрисең? Мин монда бүген тикшерәм, Тикшерүче буларак килдеңме? бөтен Санэпидемстанция буларак мыймы син? пожарный. Пожарный или пожарникмы? Юк инде мин просто бүген ями музыканың гонорары җитмәде миңа бас гитарага. Шуңа күрә алмаштыр кеме белән бераз ни сәхнәдә биеп торам. Син бүген алып барасыңмы? Әйе, бүген без моны прожарка стилендә ясыйбыз беренче тапкыр, шуңа мин әз генә дулкынланам. Борчылма, син килүче. Миңа күп итеп импровизация эшләргә кирәк һәм мин аларны күп итеп беләм. Тамашачы белмәскә дә мөмкин кайбер кешеләрне, шуңа күрә теге кайбер мәзәкләр үзара гына шундый көлешәбез дә инде. Бәлки алар үтер, бәлки үтмәс, шуңа теге дулкынланып йөрим әле әз генә. Син бу әлеге лейблда менә күпме вакыт уздырасың инде монда? Хәзер инде дөресен әйткәндә 9 ел менә иң баштан бирле мин монда. Әйе. Bundan. Әйе, чөнки мин әле үзебезнең иң беренче студияны үзебез ремонтлап шулай Ильяс, мин анда бик күңелле иде. 9 ел элек башлап җибәрдек, Аллага шөкер. Таралышмыйбыз. Димәк, бу инде бик матур күренеш. Мин бу лейблда эшләмим. Мин бу лейблда ял итәм, иҗат итәм. Рәхәтләнәм. Аны эш дип атай алмыйм. Иҗат итәм. Лейблның кардәше, дусты инде, әйме? Әйе. Шуңа чакыралар, син киләсең. Син алар белән рәхәтләнеп бергә иҗат итәсең. Әйе, һәр вакыт. Бармы менә әлеге лейблда синең яраткан артистларың? Кемнәр белән рәхәтләнеп эш итәсең, иҗат итәсең? Мин гомумән Зарина Вилданова, Илгиз Шәһрәзиев белән иҗат итәм. Усал белән иҗат итәм. Кейру белән иҗат итәм. Һәр вакыт Илнар белән безнең бар бер трек, бәлкем тагын 5 елдан икенче трек чыга. Шуңа күрә релиз язып куегыз календарьга 2026 ел. Яңа релиз. Килдем, карага тыңларга килдем. Беренче тапкыр бик тә зур теләк белән килдем. Нәрсәгә килдең? Кем өчен килдең? Кайда күп татарлар яши, шунда һәрбер җирдә йөрим. Бүген дә күп татарлар җыела дип әйттеләр дә, мин десант белән килеп төштем сразу. Биергә килдем. Янына. Булырмы икән? Монда биеп тә була, монда рэп укып та була, монда хәтта татар халык җырларын башкарып. У тебя такая фактура классная вообще. Мы сейчас художественный фильм снимаем, День Чупчмака. Будешь играть этого корреспондента, вот самого себя. Буду. Отлично. Я готов. Сөйләштек. Мин әзер что. Но ниһаят түгел әле. Икенче елга 10 елга нишләп 9 еллык үткәрергә булдыгыз? Икенче елга бит аны тагын да матуррак, гөрләтеп беррәк эшләп буладыр, яшьләп бит. Без сон артыннан кумыйбыз. Безгә теләсәң дип поводта ярый инде бәйрәм ясарга, концерт ясарга. Бигрәк тә менә шулай күзгә күз тамашачы белән очрашып аңа тере уен коралларында музыканы уйнарга без һәр вакытта әзер. Ями мьюзик туган көнең белән. Бер кеше дә юк икән. Ярый, бу бүлмәдә калып торсын, минем кутлавым. Барыбер кемдә булса керә бит, кемдә булса ишетер. Туган көнең белән дип. Мин сине туган көнең белән котлыйм. Мин сиңа көчлерәк булырга телим. Тагын да күбрәк концертларың булсын, акчаларың булсын, кешеләрең булсын, җырларың булсын. Юк, анысы миңа, анысы мине кутладың, анысы мине кутладың. Хәзер ями мьюзик. Мин сиңа синең туган көнең белән котлыйм.
туган көн ул дөресен әйткәндә ул кешегә дә карата ниндидер булса проектка да карата ул туган көн ул бик мөһим көннәрнең берсе. Инде чын күңелдән шушы матур бәйрәмнәр белән чын күңелдән тәбриклим. Киләчәктә дә туган көн кебек матур көннәр, якты көннәр көтеп ала торган көннәр күбрәк булсын тормышта. Һәм матур итеп тамашачылар белән аралашып, инде үзеңнең язган җырларыңны, теләкләреңне тамашачыларга җиткереп, матур итеп яшәргә һәммәбезгә дә Ходай насыйп итсен. Амин. Рәхмәт. Бу иң шәп котлауларның берсе. Ями Music. Менә шундый булып калыгыз. Беркемнән дә курыкмыйча, үз юлыгыз белән барып, әллә инде үрләргә җитәргә язсын сезгә. Бик зур рәхмәт. Ну тавыш, конечно, мондагы харизма инде. Китегез әле. Туган көнегез белән сезне барыбызны да Ями Music. Алга. Ями Music туган көнең белән. Бәхет, шатлык, озын гомер, тазалык, саулык, ак шымырттай ак бәхетләр, кояштай озын гомер, иҗат шишмәгез саекмасын, шишмәбез саекмасын. Ями Music 9 яшь. Вроде карт, а вроде яшь. Котлыйм, яратам, бәхетле булыгыз. Үз җимешеңне котлый аласың хәзер белән камерага карап. Егетләр, кызлар, безнең тамашачылар, безгә булыша торган барлык дуслар, коллегалар, сезне барыгызны да 9 еллык юбилей түгел, туган көн белән котлыйм. Алга таба шулай бергә җыелышып, матур итеп бәйрәм итәргә язсын. Егетләр, әйдәгез әле фристайл. Егетләр. Сызгыз әле монда, нем? Ями Musicның бүген туган көне. Кояш җәй ароматный ванили. Ильяс, с днем рождения. 9 лет. Почему Ильяс? Ями же. Для нас Ями Music и Ильяс это одно и то же. Два больших слова. Туган көнең белән Ями Music. Татар эстрадасының альтернативасы менә шундыйрак. Кызык. Бик кызык монда. Карагыз һәм тыңлагыз.